вопрос же в том, что мы нарушаем закон. Если я, значит, там закрою глаза, значит, я буду способствовать вот таким проявлениям. Президент утырыш башында ук кисәтеп куя. Җитәкченең дәрәҗәсе югарымы, уңышлары күпме, ришвәткә кул сузган икән, рәхим шәфкать көтәсе түгел. Узган ел республикада 1000-нән артык ришвәт җинаять ачыклана. Зыян 400 миллион сумнан арта. Утырышта түгел фактларны атыйлар. Дәүләт һәм муниципаль хезмәткәрләрнең кремнәрен тикшергән булалар. Нәтиҗәдә 300-дән артыгы җаваплылыкка тартыла. Два представителя депутатского корпуса в Альметьевском районе. Әлмәттән 2 депутат 650 миллион сумлык кремен, шулай ук 50 күчемсез милек объекты турындагы мәгълүматын бирмәй. Аларга күп саны җир участоклары, йортлар, фатирлар керә. Әллә 3-15 меңгә яшәүче пенсионерлар булган сайлаучылар алдында ят, бу фактларны җәмәгатьчелектән яшереп калалар. Әлки һәм Биектаудагы 2 авыл җирлеге башлыгы эшеннән алынган. Берсе Дөбьязныкы 40 гектардан артык авыл хуҗалыгы җирләрен сатып алып, кияүнә бүләк иткән. Соңрак генераль планны үзгәртеп, бу җирләрне авыл территориясенә кертергә тырыша. Алай гына да түгел, кызы һәм кияүнең фирмасы белән 10-нан артык муниципаль килешү имзалый. 2 депутат та ышанычны югалтучылар федераль реестрына кертелгән. Анда хәзер Татарстаннан 24 кеше. Җирлек башлыклары гына түгел, директорлар да гаҗәпкә калдыра. Шүпрәле техникумын гына алыйк. 60 студент чынлыкта укымаган, ә бюджет хисабына стипендия акчасы кемнеңдер кесәсенә китеп бара. Незаконно получена стипендия возвращена, директор уволен. Стипендия кайтартыла, директор эштән алына, әмма бюджетка гына түгел, авторитетка да зур зыян килә. Сораулар күп. Ничек моны күрмәгәннәр? Бу бит бердән-бер очрак түгел. Шундый ук алымнар Апас аграр көллиятендә ачыкланды. Хәзер бездә гомумән яңа бренд барлыкка килде. Элек терлек санын, уңыш күләмен арттырып күрсәтәләр иде, хәзер уку йортында студентлар санын арттырып язалар. Көллияттәге хәлләр буенча президент Мәгариф министрыннан җавап таләп итә. Наш министр образования, вот как у нас может быть так, чтобы мертвые души... Директор уволен директор Дрожжиновского техникума. Сейчас Апастовский район тоже выявлены такие нарушения. Мы параллельно в 12 районах республики провели мониторинг. Есть дорожная карта, Рустам Нургалевич. Мы знаем... Дорожная карта. У тебя есть человек, который отвечает за это направление. Стыд, позор. Но что мы это... Битенә бисмилласыз. Яшьләр эшләре министрлыгына караган оешма исә балалар ялы өчен дип шифаханәгә акча күчергән. Чынлыкта ялга баручы булмаган. Бюджет 1 миллион сум югалта һәм андый ишраклар берәү генә түгел. Как вы можете объяснить вот такие благотворительные действия? Есть какое-то объяснение? Нет? Ненадлежащий контроль, мой личный, министерство, после того, как мы выехали... Это ваши доверенные люди. Если этот человек... Вы не доверяете, у вас все полномочия, меняйте их. Вот вы как министр отвечаете, я вот отвечаю за вас, да? Если вы не справляетесь, я должен подумать о вашем соответствии. Дәүләт программалары буенча кулланышка тапшырылган объектларда да кимчелекләр табылган. Я эш күләмен арттырып күрсәтәләр, я эшсез материал кулланып акчаны янга калдыралар. Президент төзелеш министрын урыныннан торгыза. Ты же сам в ГИСУ работал, да? И вот эти косяки, наверное, еще как бы твое наследие. Ведь человек, который принимает... Строитель кто? Строитель человек... Предприниматель, который хочет тебя обмануть, ты должен сразу понимать, это нормально. Но ты же подпись свою ставишь. Объектлар буенча район башлыкларына да сораулар күп. Как исполком может принять? Это какой у нас Сармановский, да, глава здесь Сармановский. Ну как можете? Ну, ул бит сезнекенде. 20 елдан анда яңадан килербез без капремонт белән. До этого же. Ну как можно принять такую работу? Или подрядчик ваш близкий? Или это. И на каждом шагу. Ну как это такое? А? Синейтка шайтаинда рахматная. Кушкаш. В первую очередь, это же для вас делает. Это не Айзатуллин, не Миниханов. Вот те люди, которые там. И маннарналара керек. До последнего гвоздя надо потребовать, чтобы вся работа. Не принимайте объект.
Куда он денется? Ришват буенча тикшерүү кодгый һәм эш дәвам итәчәк. География коррупционных преступлений охватывает всю республику. Ришватчылык бөтен республиканы кулашлый. Бу проблема булмаган бер генә районда калмады. Еш кына муниципаль орган җитәкчеләре, хезмәткәрләре җинаять эшчәнлегендә я үзләре катнаша, я белә торып шуңа юл куя. Тикшерү барган җинаятьләр саны 64%-ка артты. 1 минутлык файда артыннан куып, эшендә дәрәҗәсендә югалтасын һәр түрә аңларга тиеш. За каждым совершенным коррупционным преступлением Вазифаи зат кылган һәр ришвәт җинаяте хакимиятнең абруен төшерә. Республика җитәкчелеге тарафыннан социаль-икътисади хәлне яхшырту буенча кылачлы эш алып барыла. Кайбер җитәкчеләрнең оңнары шул кадәр томалана, алар хәтта һәр тиене исәптә булган ил күләм проектларга каралган акчадан да файда күрмәкче була. В целом, коррупционные уголовные дела негативно влияют на имидж республики, на его деловую репутацию. У бизнеса возникает стойкое убеждение необходимости заложить резервы для коррупционных потерь. Это влечет рост цен и стоимости республиканских программ, в том числе реализуемых в рамках приоритетных национальных проектов. Такие факты уже имеются, и мы будем жестко на них реагировать. Гөлнас Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.